исәнмесез. Бүген бездә кунакта Айгөл Нурисламова. Ул Казандагы Ай белән Кояш дигән гаилә үзәгенең җитәкчесе. Айгөл, аңлатып кит әле, ни өчен менә сезнең бу гаилә үзәге шулай дип атала? Кем Ай һәм кем Кояш монда? Без үзебезнең үзәк исемен сайлаганда шундый метафора кулланырга булдык. Ай белән Кояш, ул инде ир белән хатын. Һәм инде аның янында йолдызлар да бар. Шулай бит? Балалар. Кем Ай? Ирме Ай? Хатынмы? Ай хатын, Кояш ир. Димәк, мин Кояш. Сез Кояш. Бүген сезнең монда килүегез дә Кояш кебек елмавыгыз күңелле, чөнки гаилә чарасылары кызык үтә дип ишеттем мин, кешеләр сөйләде. Гаяз Исхакыйның ул әле өйләнмәгән иде дигән шунда бик бәхәсле әсәре буенча дискуссия үткәргәнсез. Тагын нинди чаралар үткәргәнегез бар? Без мөрәҗәгать итәбез әдәбиятка. Һәм шулай ук балалар өчен безнең библиотечный продленка дигән үзәк китапханәдә шундый ял көннәрендә шундый кружоклар оеша. Һәр ял көне сәгать 1дә балалар киләләр. Һәм Кайда инде бу? Вишневский урамында урнашкан үзәк китапханәдә. Балалар яшьләр китапханәсендә. Сез шунда үткәрәсезме чараларны? Шунда үткәрәбез балалар өчен. Яки теге Чаршы, Казан савытында да үткәрәсез. Безнең чарага үзенең гаиләсен яраткан, үзенең гаиләсе белән горурланган, үзенең гаиләсен кыйммәт бер әйбер итеп күргән һәм беренче планга куйган кешеләр киләләр. Идеал гаилә, әйбәт гаилә. Ул булмаса, өйләнмәгәннәр, кияүгә чыкмаганнар анда йөрмимесез? Андыйлар безгә сирәк йөриләр. Андый безнең кызлар, егетләр бар. Өйләнер өчен түгел, алар үзләренә гаилә турында мәгълүмат алыр өчен киләләр. Менә бик кызыклы бер үткәргәнсез. Мин Татар информнан укыдым аны. Шәҗәрә төзү буенча ниндидер чара архив белән, дәүләт архивы комитеты белән үткәргәнсез. Мин әйтәм, хәтта мин үземнең дә шәҗәрәне төзегәнем юк. Архивка чакырып кешеләрне өйрәткәнсез. Әйдә хәзер безнең студияда безнең тыңлаучыларыбызны, караучыларыбызны өйрәтик инде. Шәҗәрә төзүне нинди эштән башларга кирәк? Шәҗәрә ясау ул гаиләне тупландыра, ул аны берләштерә. Беренчедән безгәндә эшләүче экспертлар, кешеләр шулай дип аңлаттылар. Архивка мөрәҗәгать итү өчен бөтен гаилә әгъзалары бер өстәл арасына утырырга тиешләр. Алар әйтәләр, тагын бәлки фоторәсемнәр булса, фотосурәтләр булса, башка һәм ниндидер мәгълүматлар булса, бөтен әйберне сез бөтенесенә тупларга тиеш. Чөнки ниндидер бер информация, бер мәгълүмат ул башка бер юлга, башка эзләү өчен метрика кагазы, хат нинди дә булса, шундый. Хәтта берәр истәлеккә калдырган бер сугыштан урап кайткан берәр әйбер кадерле барса да өстәлгә куела, өйрәнелә. Шундый үзенең нәсел җибен эзләүчеләр, ата-бабаларын кайда яшәгәннәрен белергә өйрәнүчеләр елдан-ел арталар. Шуның турында безгә шулай ук әйттеләр, анда архивта эшләүчеләр. Мәсәлән, үткән елны 2000-нән артыграк кеше мөрәҗәгать иткән. Бу инде беләсе килә, минем бабаның әбиләренең әбиләре кем булганнар, кайда яшәгәннәр, күпме яшәгәннәр, ничә балалары булган, нинди маллары, нинди байлыклары булган, нинди бәла-каза күргәннәр алар. Бөтен информация, ниндидер бер әз генә булган информация, ниндидер барсы да анда мөрәҗәгать иткән кеше белергә тиеш. Укучылар бүлмәсе бар. Һәм анда барып, сез гариза язарга тиешсез. Бу архив мөдиренә гариза. Һәм шул ук көндә ул раслана, карый, һәм шул ук көндә сез эшли башлый аласыз. Ләкин рөхсәт аласыз инде, мин архивка килеп, үзем теләгән документны акtarам. Сезнең вакытыгыз булмаса, архивка барып, утырып, эшләргә, сез Казанга бер көнгә генә мәсьәлә килгәнсез икән, архив бүген шулай ук анда шундый хезмәт күрсәтә. Акчага сез анда әбиеңнең исемен язып калдырасың да, архивтан алар эзләп табалар. 2 көн дип алар әйтәләр, 2 көн
эчендә мәсьәләләр табып сезгә бирәләр. Шунда бер мәгълүмат. Менә сез анда үткәргәнсез дә, мастер-класс үткәргәнсез. Нәрсәләр күрсәтелде менә шунда мастер-класста? Biz инде анда барганчы бер кызның әбисенең бабасын, фамилиясын әйттек, исемен әйттек, кайдан яшәгәнен әйттек. Алар шул китапны таптылар, безгә күрсәттеләр, аның фамилиясын таптылар, күрсәттеләр, кайда ул эшләгән, кайчан ул туган, аның булган бөтен мәгълүматы анда бар иде. Айгөл ханым, мин дә барып архивка язылам, укучы булам һәм үземнең нәселемне бәлки анда Уфадагы архивлар аша белергә телим. 7 буын ата-бабамны кем белә, кем белми, белгәне дә төгәлләргә кирәк бит аның. Димәк, архивка барып, шәҗәрәне бергәләшеп бу агачны булдырабыз, гаиләләр. Риза булмыйм әйтәсем килә, менә 2000 кеше мөрәҗәгать иткән икән. Алар бит инде, димәк, профессионал рәвештә шушы эш белән эшкә тотынганнар. Хөрмәтле караучылар, сез үзегезнең ата-бабаларыгызны беләсезме? Аларның яшьлеге, картлыгы, гомере ничек үткән һәм нинди балалар, оныклар калдырганнар? Беләсегез килсә, туганнарыгыздан сорагыз һәм архивка барып, шәҗәрә агачын бергәләп төшерегез. Бу турыда безгә сөйләде Ай белән Кояш оешмасының җитәкчесе Айгөл Нуриславова. Рәхмәт сезгә.